Хайырлы иртә, Татарстан дәүләт телевидениесе татар телендәге тапшыруларын башлап җибәрә. Турдан-тур эфирда яңалыклар чыгарылышы. Студияда Гөлназ Ибрахимова. Бүгенге хәбәрләрнең төп темалары. Башкалабызда тагын бер иман йорты артты. Рауза мәчете ачылды. Мастер командасы Dakar 2023 раллиында катнашудан баш тартты. Ни өчен? Республика терлекчеләре малларны кышлатуга нинди әзерлек чаралары күрә? Көзге ярминкәләр ничек бара? Белгеч аңлатмасы. Җәмгыятьтә тәртип һәм рухи үсешне тәэмин итүче чыганакларның иң мөһиме әдәп, әхлак. Күркәм әхлакның нигезе дин, иман. Казанның Совет районы мөхтәсибәтендә өр-яңа иман йорты калкып чыкты. Ислам динен кабул итүнең 1100 еллыгына багышланган тагын бер рухи бүләк. Мәчет ачылышыннан хәбәрчебез Мөршидә Җихан репортажы. Әшһәду ан ла Безнең халыкта башланган эш биткән эш дигән гыйбарә бар. Яңа мәчетне күргән кеше хайран калырлык. Ел ярым эчендә архитектура истәлеге булырлык иман йорты төзелгән. Мәхәллә халкы да гаҗәпләнә. Беренче субай кагылуга 1 елда булмады. Мәчетнең гүмбәзендә, манараларында ай балкыды. Аллаһу акбар. Ла илаһа иллаллаһ. Аллаһу акбар. 28 сентябрь Казан һәм республикабыз тарихына тагын бер истәлекле көн булып кирип калачак. Чөнки Совет районында өр-яңа Рауза мәчете ачылды. Менә без аның ишеге төбендә басып торабыз һәм килгән мөэмин мөселманнарны Рауза абыстайның нәсихәте каршы ала. Әлеге мәчет Рауза исемен йөртә. Аллаһым миңа рәхмәт, ишекләреңне ач дип атлап керәләр мәчеткә кергәндә. Белмәүче яисә онытып җибәрүчеләр өчен кирәкле дуга хәдисләр Рауза мәчетенең диварларына да язып куелган. Гомумән, бу мәчет моңа кадәр төзелгәннәр тәҗрибәсенә таянып эшләнгән. Шуларның иң күркәм үрнәкләрен үзенә җыйган. Мәсәлән, кыйбла дивары татар милли орнаментына нигезләнеп, мозаика стилендә бизәлгән. Дизайн проект буенча бер нәрсә үзгәртмичә, ничек ясалган дизайнер, ничек уйлап чыгарган, без аны максимально ничек менә булырга тиеш, шулай итеп эшләдек. Күңел биреп тырышып эшләгән күренә ул. Бу хакта мәчет ачылышында катнашкан Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов та искәртте. Шартлар тудырылган мәчеткә ихтияҗ да бар. Дөрес, Казанда мәчетләр шактый, әмма Совет районы мөхтәсибәтенең әлеге мәхәлләсе өчен Рауза мәчете беренче. Казанда 80-гә якын мәчет бар дип әйтәләр, кемдер тәнкыйтьләп сөйли. Ләкин җомга көне килсәгез, җомга көнендә бөтен мәчетләребез тулы. Димәк, ихтияҗ бар. Ихтияҗны канәгатьләндерү өчен мәхәллә халкын үз артыннан ияртерлек имам сайлап кую да шарт. Анысы да хәл ителгән. Яшь хәзрәткә хәйр-фатиха мәчет салына башлаганда ук бирелгән. Безнең монда укыту эшләре алып барылачак. Шулай ук никахлар укыту өчен безнең монда аерым зал ясадык. Дини ялларны үткәрү өчен, дини бәйрәмнәрне үткәрү өчен безнең дә мөмкинлекләребез бар бу көндә. Шуңа күрә һәрбер дин кардәшләребезне бу якта яшәүче без көтеп калабыз. Элек заманнардан ук мәчетләр намаз кылу урыны гына түгел, бәлки мәгърифәт нурын иңдерүче рухи тәрбия учагыда. Без гомер буе аның җылысына мохтаҗ. Менә мин шушы мәхәллә кешесе булачакмын, Алла бирсә, чөнки мин монда яшим, бу якын тирәгенә. Безгә шушында җыелып, бер-беребезне тәрбияләп, безнең бүген шушы динне озынайтып, дәвамчылар булып тәрбияләргә насыйп итсен. Дәвамчылар тәрбияләргә тиешле гыйбадәт йортын төзүтүне Гайзатуллиннар гаиләсе башлап йөри. Дөрес, ярдәмчеләребез бик күп булды. Президенттан алып мәхәллә халкына кадәр ди, барысына да рәхмәтле Радик Гайзатуллин.
Әйтәләр бит инде мәчет күрке халык дип. Шуңа күрә менә мәчет тулы халык булсын иде. Аллаһу Тәала насыйп итсен иде. Менә халык монда йөреп, иманнарын ныгытып, Коръәннәр намазлар укып, шулар арасында үзебезгә дә, балаларыбызга да, аныкларыбызга да Аллаһу Тәала насыйп итсен иде. Балаларыбыз, оныкларыбыз киләчәк буын әхлагы өчен җан атып йөрүче дин әһелләренең берсе Җәлил хәзрәт һәр вакыт диярлек вакыйга үзәгендә. Әлбәттә, мәчет төзү бик зур шатлык. Аны теләсә кем эшли алмый. Хәтта менә риясыздан эшләнгән җиде изгелеге булмаган кеше мәчет төзү түгел, мәчетнең ишегеннән дә атлап кера алмый. Җитәкләп алып килсәләр дә бер сабак табып борылып чап китәр дип. Менә шуңа инде бу Радик Роповичның да, Зөлфия Нурислам кызының да аларның эшләгән изгелекләре бардыр. Менә әтиләр исемендә дә мәчет булды, әниләр исемендә дә мәчет булды. Менә әтиянигә дә шушыннан да зур шатлык юк. Иң газиз кешеләренә шул исәптән мөселман халкына зур шатлык бүләк иткән Гайзатуллиннар гаиләсе әниләре хөрмәтенә әлеге мәчеткә Рауза исемен биргән. Рауза гарәпчәдән җәннәт бакчасы дип тәрҗемә ителә. Таштан кыйлган чәчәкне бүген бүләк иткән икән, ул беренчедән булса исеме әниебезнең Рауза мәчете, мәчет инде халык өчен булсын. Шушы мәчетнең бер кайчан да ишекләре ябылмасын. Ул безнең динебезне үстерүдә, ул безнең телебезне үстерүдә һәрвакытта эшләп килсен. Аллаһу акбар. Мөршидә Җихан, Альберт Сафиуллин, Татарстан яңалыклары. Казанда «Минем цифрлы Татарстаным» дигән беренче республика балалар рәсемнәре конкурсына йомгак ясадылар. Аны Мәрхәмәт Милосердие хатын-кыз депутатлар берләшмәсе оештырды. Татарстанның төрле районнарыннан 45 укучы җиңүче булды. Тагын 26 катнашучы тамашачылар мәхәббәте призы белән бүләкләнде. Җиңүчеләрне Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин котлады. Ул конкурсның республикада президент указы буенча игълан ителгән цифрлаштыру елы кысаларында узуын искәртте. Хәзер Татарстан IT тармакта лидер төбәкләр рәтендә. Бу өлкәдә 40 меңнән артык кеше эшли. Иннополис IT белгечләре өчен илдә беренче шәһәр булдырылды. Югары технологияләр өлкәсендә 2 технопарк нәтиҗәле эшли. Уку турындагы иң мөһим сорауларны бирергә мөмкин. Бүген сәгать 10-нан алып 3-кә кадәр кайнар линия телефоны эшли. Ул балаларга белем бирү һәм дәресләрдән соң мәшгульлек мәсьәләләренә багышлана. Республикада кеше хокуклары буенча вәкаләтле вәкил аппараты белгечләре, Дәүләт Советы депутатлары, Мәгариф һәм фән министрлыгы, шулай ук прокуратура вәкилләре консультацияләр бирә. Сорауларны 236-00-71 телефоны аша җибәрергә, шулай ук мессенджерга хәбәр язарга мөмкин. Казаннан Мәликә Шаһитова барыбызның да ярдәменә мохтаҗ. 6 яшьлек кызның сулыш алу белән проблема килеп чыккан. Тыны кысыла. Сабый мөстәкыйль рәвештә көненә 5 минут кына сулый ала. Калган вакытта махсус аппарат кулланалар. Куллану материаллары бетеп килә, ашыгыч рәвештә 500 мең сумга якын акча җыярга кирәк. Әнисе Мәликәне бик сабыр кыз дип саный. Тугач та сабыйның сулыш алу мөмкинлеге шикле булган. Беренче көннәрендә үк ул хастаханәгә дәваланырга кергән, анда 5 ел вакытын үткәргән. Кызымның төп диагнозы пневмофиброз. ДЦПны безгә 2019 елда церебраль паралич, сөйләмдәге тоткарлыклар диагнозын куйдылар. 5 ел тернәкләнү курсы узды. Балага хәзер 6 яшь. Кыз ниһаять өйдә яши. Яраткан шөгыле әнисе һәм сеңлесе белән курчак уйнау. Мәликә яшәгән бүлмәсеннән чыга алмый, ул көненә 5 минут кына үзе сулый ала. Бала махсус аппарат ярдәмендә сулыш ала. 2021 елда иганәчеләр ярдәмендә кызга кирәкле сулыш алу аппаратлары һәм материаллар сатып алынды. Шулай ук быел волонтерлардан башка яңа җайланмалар бирүләрен сорыйбыз. Дәвалану өчен кирәкле материаллар инде бетеп килә. Киләсе елда Мәликәгә сулыш алу материаллары өчен 500 мең сумга якын акча җыярга кирәк. Гаилә өчен бу сумма күп. Без сезнең белән бергәләп ярдәм итә алабыз, хөрмәтле телевизор караучылар. Моның өчен 55-42 номерына «Дети» сүзе белән СМС җибәрергә кирәк. Күбрәк өлеш кертергә теләүчеләргә тулырак мәгълүмат безнең телерадио компания һәм Русфон сайтларында. Шулпан Амири, Ия Кислицына, Ирек Хамидуллин, Татарстан яңалыклары.
КамАЗ мастер командасы Дакар 2023 раллиында катнашудан баш тартты. Шул сәбәпле рәсми мөрәҗәгатьтә булай диелә. Россия спортчыларының Дакар раллиында катнашуы Халыкара автомобиль федерациясе анкетасын имзалау белән бәйле. Әлеге федерация Россия Украинада үткәрә торган махсус операцияны гаепләп чыкты. Безнең фикеребезчә, бу документтың эчтәлеге сәяси характерга ия. Шулай ук спортчылар өчен тигез шартлар принцибын боза. Мондый документларны имзалау һәм шундый шартларда ярышларда катнашу мөмкин түгел дип саныйбыз. Юлыбыз ачык, без һәр вакыт үз ватаныбыз белән бүгенге катлаулы хәлләрдә бигрәк тә диелә команданың матбугат хезмәте белдерүендә. Шулай итеп, КамАЗ мастер Сауд Гарәбстанында узачак Дакар 2023 раллиында катнашмый. Ярышлар 2022 елның 31 декабрендә башланып, 2023 елның 15 гыйнварына кадәр бара. Искәртеп узабыз, КамАЗ мастер пилотлары Дакарда барлыгы 19 мәртәбә җиңү яулады. Мошенниклар мобилизация фонында активлашкан. Явыз ниятле кешеләр чакырылучыларга шалтыратып, яки ход аша төрлечә кичектерүне тәкъдим итә. Сез мобилизацияләнүчләр исемлегендә сезгә повестка килергә тиеш дигән ялган хәбәрләр тарата. Мобилизациядән алып калу сылтамасы белән үз реквизитларына акча күчерергә куша. Экспертлар сак булырга, имеш-мимешләргә ышанмаска өнди. Мобилизациягә чакырылган кешеләргә повестканың бары тик имза куйганнан соң гына үз кулларына тапшыруын искәртәләр. Мобилизациягә кагылышлы барлык сорауларны 122 кайнар линия телефоны аша бирергә мөмкин. Мәгълүматны объясняем.рф сайтыннан да алырга була. Эфирда Татарстан яңалыклары дәвам итәбез. Мәдәниятне халыкка. Бөгелмә районында Татарстанда беренче күчмә мәдәният йорты эшли башлады. Хәзердән башлап артистлар һәм иҗат коллективлары районның ерак авылларына барып концертлар куялар. Һөнәрчелек буенча осталык дәресләр үткәрәләр. Яшьләр өчен кичке дискотека оештыралар. Гадәти автофургонны үзенчәлекле декорация, төсле якты утлар белән бизәп, заманча музыка уен коралларын көйләп куйганнар. Җирле артистларның хәтта кечкенә генә булса да, үз гример бүлмәләре дә бар. Тамашачылар аларның чыгышын алдан ук көтеп торган. Быел бу яңалыкны хакимият ярдәме белән нефтчеләр гранты ярдәмендә районның үзәкләштерелгән клуб системасы гамәлгә ашырды. Беренче культура обысына күрсәттеләр. Аңа Бөгелмә халкы шундый исем бирде һәм ул халыкка бик кирәкле булып чыкты. Райондагы 65 трак пунктының ярсында диярлек мәдәният йортлары юк. Проект 18 авыл җирлеген кылачлый. Анда 3000 якын кеше яши. Он оснащен всем необходимым оборудованием для проведения разноформатных мероприятий. Күчмә мәдәният йортында барлык шартлар да бар. Концерт программасы авыл халкының яшь үзенчәлекләре исәпкә алынып әзерләнә. Подъезды бистәсе күчмә машинада артистларны беренче тапкыр кабул итте. Ул Бөгелмәдән һәм күрше авылдан еракту генә урнашкан. Анда җирле мәдәният йорты бар. Беренче чыгыштардан ул концертны яраттылар. Тагын килүләрен теләделәр. Старые люди не всегда могут даже спуститься до нас в клуб в Березовку, а здесь с доставкой что значит на дом. Вот. Очень интересные концерты такие. Нужно и чтобы и пожилым людям, и вот таким вот малышам, это ими тоже интересно. Вот пришли с семьей посмотреть. Очень только довольны, только за. Татар, чуаш халык җырлары, рус биюләре, совет чоры хитлары һәркемнең күңеленә хуш килде. Снится мне день, отпусти меня не хочет родина моя. Эх, раз хорошенький мальчишка. Сокольская Курчаночка халык вокаль ансамбле тарихы уникаль. Бөгелмә иязенең Соколка авылына Курск өлкәсеннән 160 ел элек күчеп килгәннәр. Халыкка рус мәдәниятен, фольклорын, көнкүрешен җиткерәләр. Актуальность этого проекта, она на сегодняшний день очень высока. Бу проект бик кирәк дип саныйм. Аңа ихтияҗ бар, авыл кешесенең дә күңелен күрергә кирәк бит. Куәтле генераторы һәм яктырту җырланмасы булган күчмә мәдәни үзәк теләсә кайсы җирдә, тәүлекнең теләсә кайсы вакытында эшли ала. Хәтта кырда да дискотека ясарга, видеофильм күрсәтергә мөмкин. Аның мөмкинлекләрен Бөгелмә авыллары халкына бәяләргә кирәк әле. Яңа проект халыкка мәдәни хезмәт күрсәтүдә нәтиҗәле эшләр дигән өмет бар. Фанис Мөхәммәтов, Дмитрий Второв, Владимир Юрков, Илдар Сафиуллин, Татарстан яңалыклары, Бөгелмә районы.
Быел Казанда яшәүче 49 кеше бер гасырлык юбилейын һәм аннан да олырак гомер бәйрәмен билгеләп үтә дип хәбәр иттеләр өлкәннәр декадасы алдыннан шәһәр мэриясендә. Декаданың һәр көнендә муниципаль музейларга, шулай ук Татарстанның милли музеена бушлай кирип була. 1 октябрьдә зоопаркка пенсия таныклыклары белән кирергә мөмкин. Бу көнне җитлеккән моторлык пьедесталы проекты да старт ала. Анда олы яшьтәге хатын-кызларны хөрмәтләячәкләр. Сочида 22 сентябрьдән 28 сентябрьгә кадәр Бөтен Россия 2022 заманча журналистика форумы узды. Төбәк масса күләм мәгълүмат чараларыннан медиа форумда 200 вәкил катнашты. Анда Татмедиа проектлары да тәкъдим ителде. Татмедиа эшчәнлегенә Россия журналистлар берлеге рәисе Владимир Соловьев югары бәя бирде. Яңа медиаларны эшләүгә акцент ясау яхшы күрсәткеч дип билгеләп үтте. Танылган журналистлар, җәмәгать эшлеклеләре һәм экспертлар масса күләм мәгълүмат чараларының хәзерге заман шартларында роле, интернет ресурсларны таныту һәм популярлаштыру инструментлары турында фикер алышты. Шулай ук форум ябылу көнендә Россия журналистлар берлегенең 2022 елга иң яхшы журналист язмаларының җиңүчеләре билгеле булды. Бөтендөнья татар конгрессында татар милләтеннән булган беренче төрек генералы Шакир Яваев турында Шакир Паша эзләреннән дигән китап тәкъдим ителде. Документаль фәнни басма хакында язманы Ләлә Зайнуллина әзерләде. Пензада яшәүче милләттәшебез Фирдәүс Тумиркина үзенең ерак бабасы Шакир Яваев турында китап нәшер итте. Автор китапка язмаларны 30 ел буе туплый, архив материалларына, туганнарының истәлек хатирәләренә нигезләнә. Мөхәммәд Шакир Яваев 1855 елда Пенза өлкәсе Кашкару авылында мулла гаиләсендә туа. Җинак кына татар авылыннан булган Шакир әтисенең фатихасыннан башка Госманлы империясына укырга китә. 1874-1877 елларда Төркиядә укып, шунда яшәп кала. Киләчәктә талантлы гаскәри Госманлы империясе генерал дәрәҗәсенә ирешә. Мин бик күп архивларга да яздым. Мәскәүдә дә заниматься ителдем архивларда да, Ленинский библиотекага да. Шакир Паша әтисе үлгәч, Мөхәммәд Шәриф үлгәч, күңеле күтәрелә. Аны запрещать итмиләр безнең илгә кайтырга. Ул анда бик зур кеше булса да инде, ул кайтырга тели. Бу китап да тарихи китап. Монда авылым историясы да бик интересный, революция вакытында, коллективизация вакытында. 43 бүлектән торган китап татар эшлеклесенең язмышын күрсәтә. Пенза өлкәсеннән чыккан милләттәшләребез шактый яши, аларның нәсел дәвамчылары яши. Инде менә Шакир Пашага килгәндә, ул Пенза, бүгенге Пенза өлкәсендә, Пенза губернасында дөньяга килеп, Госманлы дәүләтенә ул вакытта барып, менә хәрби өлкәдә хезмәт итеп, шундый зур дәрәҗәгә, генерал дәрәҗәсенә ирешкән безнең милләттәшебез үз вакытында төрекләрнең, Госманлының иң танылган шәхесләре Осман пашалар белән бергә хезмәт иткән һәм инде Габдулхамид Султан янында хезмәт иткән генералларның берсе. Әлбәттә, мондый шәхесләребезне барлау бик тә кирәк. Менә безнең татарлар дигәндә язучыларыбызны беләбез, тәнкыйть эшлеклеләрен беләбез, әмма үзебездә яшәгән, чит төбәкләрдә яшәгән. Ләкин шул ук вакытта бит әле безнең менә шушындый хәрби дәрәҗәдә, зур дәрәҗәләргә ирешкән милләттәшләребез дә бар. Ул бары тик Төркиядә генә дә түгел. Дөньяның төрле төбәкләренә сибелгән милләттәшләребезнең язмышы катлаулы, әмма уникаль. Аларның тормышы һәм эшчәнлеге турында әлегә ныклап өйрәнелмәгән. Ләлә Зайнуллина, Ирек Хамидуллин, Татарстан яңалыклары. Быел авыл хуҗалыгы өчен уңай килгән шартларда республикада терлекчелек продуктларын җитештерү нинди дәрәҗәдә сакланды? Малларга кышка күпме азык запасы, фермалар каралты кура ничек әзерләнде? Республикада көзге ярминкәләр ничек башланып китте? Татарстан радиосының иртәнге эфиры терлекчелектәге актуаль мәсьәләләргә багышланды. Республика авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрының терлекчелек буенча урынбасары Ленар Гарипов терлекчелек тармагының хәзерге торышына аңлатма бирде, эшне яхшырту юлларына тукталды. Без дә студия кунагына берничә сорау белән мөрәҗәгать иттек. Ленар Наилевич, хәерле иртә. Хәерле көннәр. Терлекчеләр кышка ничек әзерләнә?
Кешеләрнең көзге мәшәкатьләре бәйгесе кендә менә безнең уже комплексларыбыз, летний лагерьларыбыз дип әйтәбез, җәйләүләр кайтып беттеләр. Бөтенесе комплексларда. Аларның шушы вакытта кертеп, урнаштырып, кышкы рационга, зимний стойловый рацион дип әйтәбез, инде без аны круглогодичный рационга күчеп, бөтенесе бәйгендә яңа төрле рацион белән ашатуга күрештеләр. Бәйгендә продукциябезне алу мәшәкате бәйгендә шул. Яхшы иттереп симертү, терлекне яхшы иттереп продукция алу бәйгендә основной таләп иттереп куялар алар үз алларында. Шуңа күрә басуларыбызда бәйгендә кукуруз алып бара әле, 50% кукуруз менә бәйгендә алынды. Тагын 50% менә Аллаһ Тәгалә без һава торышларын әйбәт бирсә, 50%-ында бәйгендә үзебезнең чокырларыбызга салып куеп, киләчәктә дә әйбәт кенә иттереп эшләргә мөмкинчелек бирсә, Алла бирсә, без үзебезгә максат иттереп куябыз инде 4 миллион тонна синаж әзерләргә, 3,5 миллион тонна синаж әзерләдек бәйгендә, 490 мең тонна печән әзерләнде. Шуңа күрә шушы бәйгендә 1 ел ярымлык запасны кулланып, киләчәктә дә зур уңышларга ирешеп, сөт алырга, ит җитештерергә киләчәктә зур максат иттереп куябыз үзебезгә. Кайсы районнарның эш тәҗрибәсе үрнәк булырлык? Тырышып эшләүче районнарыбыз безнең Әтнә районы, Саба, Кукмара, Мамадыш, Балтач районнары, бу бәйгесе кендә алдынгы районнарыбыз дип әйтәбез инде. Алар бәйгендә сөт җитештерү буенча, ит җитештерү буенча да алдынгы якларда эшлиләр. Аларның бәйгендә технологияны кертүдә бәйгендә алда. Алар яңа омтылышлар белән баралар. Шуңа күрә сөтне продукцияны җитештерүгә түгел, аның бәйгендә хасы да әйбәт, бәясе дә әйбәт булырга тиеш. Шуңа күрә алар шуның исендә дә бик зур тәлиш куялар. Шуның белән бәйгендә комплексларыбыз яңадан яңарып бара, зур үрүләргә ирешәләр. Аларның бәйгендә үсеше дә елдан ел үзгәрә бара. Калган районнарыбызга да бәйгендә алар артыннан тартылырга кирәк. Шулардан үрнәк алып, матур гына иттереп, уңышлы иттереп эшләргә. Көзге ярминкәләр ничек башланып китте? Көзге ярминкәләребез башланды. Безнең алар бәйгесе кендә шимбә көнне оештырыла. Шушы ярминкәләребездә бәйгендә безнең 14 площадкада баралар. Бәйгендә любой продукцияны бәйгендә ул ярминкәләребездә алырга мөмкинчелек бар. Сөттән алып, иттән алып бәйгендә бертекле эре төрләребездә бәйгендә яшелчә, бәйгендә бакчаларыбызда җитештерелгән бөтен төрле продукцияны бәйгендә ярминкәләребездә бәйгендә кулланыла. Бәяләргә килгәндә дә, качествога килгәндә дә самый әйбәт бәяләрдән сатыла. Бәйгендә үзем дә менә мин шимбә көннәрендә агропарк өлкәсендә үзем карап йөрим. Иртәнге якта булам, һәр вакытта да бәяләрен дә карыйбыз, качестволарын да карыйбыз инде без. Шул өлкәдә дә эшләгән вакытта бик күп халкыбыз, әби бабайлар да килеп әйтәләр, халкыбыз да килеп әйтә бәйгендә. Президентыбызга бик зур рәхмәтле, министрыбызга бик зур рәхмәтле, районнарыбызга бик зур рәхмәт. Бәйгесе көндә иртәнге 3-тән алып бәйгендә 12 көндезге 12 хатлык бәйгендә сату бара. Шуларга да карамастан авыр погодный условияларга карамастан, һава торышына карамастан, юл тәртибенә карамастан да киләләр, барсы да саталар. Әйбәт качественный продукция булуга бик зур рәхмәтле халкыбыз. Шуңа күрә киләчәктә дә матур гына иттереп эшләргә, зур уңышлар телиләр алар, һәр вакытсына рәхмәт әйтәләр. 24 декабрьгә хатлык барачак бу безнең ярминкәләребез. Һәр берсенә бәйгендә килегез, шимбә көннәрендә ярминкәләр уза. Һәр вакытта да тулы продукциялар белән әйбәт бәяләрдән сату булачак. Ярминкәне оештыру чыгымнары нәрсә исәбенә каплана? Бәйгесе көндә чыгымнарын килгән һәрбер районның, һәрбер хуҗалыкның килгән логистически бөтен булган, килгән юл тарафларына сарыф иткән бөтенесе Минсельхоз тарафыннан каплана. Һәр вакытта шуңа күрә дә аларның бәяләре бәйгендә кибетләребезгә караганда юнәрәк халкыбызга предлагать итәләр. Аларга бәйгендә без шушы ярдәм белән булышабыз, аларга мөмкинчелек бирәбез площадкалар. Алар бәйгендә бу площадкаларда бернинди арендасыз сату итәләр, үзләренең продукциясын сатып, битереп сатып китәләр. Шуңа күрә алар да безгә бәйгендә рәхмәтле, үзенең мөмкинчелеге булганда киләчәктә дә эшләргә максат иттереп куялар үзләренә. Ленар Наилевич, әңгәмәгез өчен рәхмәт. Сез Татарстан авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрының терлекчелек буенча урынбасары Ленар Гарипов белән әңгәмә карадыгыз. Әлеге сәгатькә шулар иде. Берничә минуттан эфирыбызны Хәерле көн Татарстан тапшыруы дәвам итә. Ә без яңалыклар иҗат төркеме бүгенгә сау булашабыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Сау, сәламәт булыгыз.